Алма піш, аузыма түш. Біздің әтияни мархум айталар ял қаулансаң. Алма піш, аузыма түш деп. Мына шылай мен тігі шағарышықта сөйлегені бейт. Татар халық айтымларды қолданалар ялар. Бұлар ранеткім бігірек уақ. Жәмағат халық өзгерген, әшәкленген. Бұ нәрсе түшіріп ята, нәрсе деп көзлерін ақайтып қарайлар. Исірік кіші кетіп бара, аунап ята. Алар, міне, әрбір қоша, міне, шишалар ята. Ник міне шишалар міне ята деп, бірсі бір оптырамы. Ана сыра шишалары. Міне мұнда, көрдіңіз ме, қор астына. Міне. Бірсі де, міне шулай оптырап тұрмы. Неге екен алай? Неге кіші хайван шекілі міне өзін шында тайқан деп. Міне кіші видео түсіріп ята. Шулық прямо айтырсың. Нәрсе деп. Ғұмырда көрмеген нәрсе айтырсың. Яңа тігі фатирда неде шиқаятлар бар. Кішіде мәселен шиқаят. Шуны сұрашқан ем. Қатыны шықты да әші тауыш білен сөйлеше башлады. Мен айтам, халық азы бітті енді қазір. Тұтынды, өзіңіз білесіз, нендей түп темі қазір. Шул түп темі деп нәрсе қыстырып жіберді, сүгініп. Бізден де тұрау. Мәселен, айтсаң аларға ярамы, бізде шулай сүгінірге деп. Міне біз ұялшан, бізге яман бәйе бермесінлер деп. Біреу исіріп ери, сүгініп ери. Әне, мәселен Чечняға барсында, шунда исіріп, сүгініп ақыры берсін қатын қыз. Көп мол ерір екен. Бізде қорқамыз сөз әйтерге. Ол кіші енді бігірек азып кейті. Айында азған кішіге айында ол уақытында тігі тәрбиеленмеген. Мен тігі шығарылышта түсірген ем қатта. Бұл кірген ем. Міне менше ол бір нәрсе сүйған. Міне кіші шуны көреді қазір. Әлі нәрсе айтадыр. Әшәкі сөз айтадыр. Менше ол бит бізге зиян кетірмей. Міне шушы арақ ішкен. Міне атып ташлады шишаны. Ол зиян кетірі бізге. Екіншіден исіріп ол сүгіні бері тағы зиян кетірі. Міне ол тіге зәнгер шәшлі мәселен қыз кіші кетіп бара, ол бейт біреуге де зиян кетірмей. Керісінше ол мәселен көңілсіз урамларда. Ол әзірек кішінің көңіл ашып жібері. Әлік біздің халық мәселен базарда шулай нетіп тәрбиеленген юрт нәрсе айтады бізні. Татарстаннан нешік атылар, біздің яқта мәселен кіші өзін тырышадыр, тәртіп сақларға юрт нәрсе сөйлер деп. Бұл уақытта мәселен газетлерді yazып тұрмағанлар, халық нәрсе сөйлер деп кіші қорқып тұрған, өзін тұтқан, ішсе де яшырын ішлеген. Әлі кімдір әне, міндерлер әлі мұнда сатыла. Қазір сұрайым әлі. 1,5 мың декедровый дейді. Нәрсе сөйлеп кеттім әлі мен. Тігі орыс халқында айтым бар. Народная молва, морская волна деп. Шуға көре, ол бет деңгізде түрлі долқынлар болған.
хатта Айвазовскийнің рәсімен қарағыз, анда 9 вал деген шундай дулқынлар, хатта караплар әйләнеп кеше халак булган. Шуңа күрә ул инде тормыштагы халыкның фикерен, халык нәрсә сөйләгән, шул халык сүзен мәсәлән искә алсак, алар да бер ягыннан күче шул теге диңгез дулкынларыннан ким булмаган. Чөнки ана кешеләр инде элек нәрсә дип варварство, дикость дип атыйлар. Кайсы вакыт чакта мәсәлән кеше сүзе кеше үтерә дип татар халкына буштан бушка әйтмәгәннәр. Менә шул минемчә әле кеше кукан дип атый бит, балыкны тота да. Берсенә берсе шул теге куканга утырта. Шуның кебек мин әйтәс килә, ул менә фикерләр дә кайсы вакытта уңышлы, акыллы бер фикер уйга килсә, аны берсеннән берсе искә төшереп, шул теге кукан шикелле шундый нәрсәгә җыеп барсаң, менә шул була инде. Менә татар халкы шул әйтеме, кеше сүзе кеше үтерә дигән. Әле тагы сөйлиләр бит, менә урысча, мәсәлән, нәрсә ул теге бездә ханжал дип әйтәләр. Тимер шул корал, кан кыя торган тимер корал, анын ди җәрәхәтләнә кеше ди, ул ди төзәлә ди, кешенең тәнендә ди. Кеше әйткән сүз ди, татарда әйтә, әйткән сүз аткан ук диме, нәрсәме? Менә шул гомер буена исендә тоталар. Җәмәгать кешеләр, кайсылары. Чөнки йөрәгенә килеп тия. Әле Пайгамбарыбыз галейһиссәлам әйткән бит, бер-беребезне очрашканда тәмле сүзләр әйттегез, шулай дип. Әле сүз булмаганда сүз булсын дип вафат булган бер апам, шул инде без бер ата, бер ана инде шул. Шул кайсы вакытта алар яратмый, тапкырлап әйтсәң, үзләре тапкыр шул теге әйтәләр, у кого что болит, тот о том и говорит диләр бит. Шуңа күрә мәсәлән безнең авылда аның теге безнең әтинең сеңлесенең кызы, сеңлесенең кызы. Шул алганда инде бер вакытта ничә ел күрешмәгәннәр анда, без чөнки ул апабыз чыгып китте кияүгә, кайдадыр бүтән якка. Ничә ел узгач, аны минемчә менә бу шәһәрнең майданында да куерга була, аның хакы бар, менә ат безнеке бит ул. Шунда күргән дә ничә ел менә күрмәгәч инде иң беренче яхшы сүз әйтмәгән, алар бергә үскәннәр инде, яшьтәшләр дисә була. Теге әйтә икән, дип исемен әйткән ди, ничек картайгансың дип. Менә күрдегезме? Кешене ничек үртәргә оста. Чөнки ул үзенең малайы вакытында башын аракка салып, шунасын даваланган булды, хатта ул даваланган булды, файдасы булмагандыр, чөнки бер елме узды, 2ме сыгына сөйләгән шул теге. Башын ишүгә салганда, шулай киткәндә калган иде. Ул йөрәге әрнеп йөргәндер инде. Шуңа күрә усалланып, бездә татар халкында әйтем бар, ашның нәрсә ди, усал нәрсәме ди, аш кеше нәрсә ди. Менә монда да мәсәлән ул бәхетсез кеше дә усал була. Ул теге бүтән кешеләр тирә-яктагы миннән көлемсерәп йөриләрдер дип уйлаган була, тагы нәрсә шатланалар кайсы вакытта. Бер-берсенә кайгы төшсә башына. Ул бездә менә җәмәгать ничә тапкыр укыдым, кемдер язган,
Америкада ди, анда ди, сен аңа ошамасаң да ди, ул сиңа шуңа карамастан йылмайып тора кеше ди. Ул ди дөрес түгел, менә бездә чын күңелдән кеше әйтә ди. Берсе әйткән, әйе, дөрес ди, бездә ди менә сине ди сугып җибәрәләр ди, күңеленнән ди, сугып җибәрәләр ди. Ашака сүз белән менә бит бүген сөйләгән мин. Теге фатирларны карарга барганда күрше бер урысмы миңа зарлана башлаган ди. Краннар, теге турбалар ширбеткән, суага нәрсә дип хатны чыкты да яман тавыш белән чыгыра башлады. Әйтерсең монда нәрсә шул тавышы, әйтерсең монда дуңгызны суйып яталар. Я шундый тавыш белән. Менә шулай андый чит илдә алар йылмайып тора. Әле берсе әйтә инде йылмайып ди, күтеңә утырта ди. Ансы бәлки бу күбрәк килешәдер. Алай инде ул рәвештә тәс килми, менә күтеңә утырта дип. Менә кайсы вакытта шул кеше йомшагырак рәвештә җавап бирсә, юк дигәндә дә йылмайып кына. Мин вакытында сөйләгән идем, теге университетка укуга барган идем, аны мине хатта имтиханларга да якын китермәделәр. Инде мин авылга китеп барам. Ул мине декан чакыртып алды бүлмәсенә. Йомшак сөйли. Ул инде бәлки булгандыр беренче тапкыр, теге яшь егетләр килә, кызлар килә. Аларны бурып җибәрәләр, алар кайгырып, кайсы вакытта үзләре белән әллә нәрсә эшләп ташлыйдыр, өенә кайтырга уяла. Мин сезгә әйтәс килә, шәһәрдә мәсәлән ул аны уяты сизелми ул. Кайсылары белмик, күршесе кая барып кайткан, ниткән, авылда бөтен авыл гөрләп сөйли. Шуңа күрә ул мәсәлән мин белән сөйләште, иплегенә борчылмагыз ди, 2нче ел килегез ди, укырга керерсез, менә кабул иттербез ди. Сәбәбе нәрсә булды ул? Мин шул теге киномеханика укыгач 11 ай дәврендә 2 ел эшләргә тиеш икән. Шуңа күрә мине бурып җибәрделәр. Ул җәмәгать дөрес тә ул менә. Мине мәсәлән Төркемдә укыды, Оренбург өлкәсендәге, анда бер Әсикей районы мәсәлән 65% татар яши. Шунда Мордва кызы. Ул хатта укырга керә алмаган университетка. Барып заводка кергән, шунда шәһәрдә калган Екатеринбургта. Чөнки ул кайтса, бөтен авыл гөрләп түгел, сөйлиләр инде менә. Укырга барган, керә алмаган икән дип. Менә шул авылда алар. Ник ул менә әйтмәскә? Яр инде хәерлегә булсын, 2нче ел керерсең, без сиңа ышанабыз дип. Менә шулай дип. Юк, авыл кеше укып түрә булса, алар шул ук инде ялагайланып янына киләләр. Мәсәлән, кешенең янына тигене сырыйлар, моны сырыйлар. Авырчакта берсе дә юк. Ул менә ана сүзе әйтәдер ул, ата казды, ана сүзе ул бик кыйммәтле, икенче ягыннан ана кайгыру күпме нәрсәме, көчлеме, тирән мәгънәлеме ул. Тирән анага йөрәгенә тия, кеше килеп мазаклап сораса да анарга ул авыр кичерә. Мин шул теге университетта уккан чакта бер вакытта әле теге ничә еллар узгач барып чыгам да, инде Бәдрәфкә бар керәм дә, шул Бәдрәфтән чыкканда кул юып, инде тәрәзәгә карыйм да, безнең университетның йортын күрәм. Шул күренеш мин истә калды. Нигә дисәң, мин элек шул менә бер мизгел булды. Урыс телендә авыр барадыр. Миңа имтиханга да китермиләр, чөнки мин зачет дигәнне тапшырмадым. Ул теге урыс теле дип атыйлар. Анда исеме аның зачетның нәрсә әле хәзер әйтәм мин сезгә? Семантические особенности русского языка. Бу җәмәгать урыс телеме әллә инглиз телеме?
Қайдан мен ауылда өсіп келген кіші семантика деген қоян білем ол сен. Алар имеш орыс тілі деп шуны өздеріне қалса тырышалар орыс тілі, семантические особенности русского языка. Ол орысша мағыналы, яғни татарша мағыналы, орысша смысловые особенности деген бола бит. Жоқ, бұлар өздерін юғары білім кіші, нешегенде қазір бит тұтыналар, экзациональный тип тұтыналар, нарратив дейлер мәселен, шынасын тағалы конспирология деп бұққа шамаған сөздеріні қолланалар. Тігі Чеховнан бар бит туй деген не хикаямы, шунда образованность они свою хочут показать. Тұтыналар енді міне. Түрлі сөздеріні қолланалар. Қайсы уақытта айе ол сөзсіз яшап болмай, чүнки міне уақытында славянофиллар болғаналар. 19 ғасырдамы алар қайсылары риза болмағандар. Міне шетелден келген, Франциядан келген, Британиядан келген сөздеріні қолланмайық жамағат деп неткен. Мәселен, кімні ұнттым енді славянофил? Калоши деген, галоши мәселен. Алай қолланмайық деген жамағат макроступы деп атықты. Макроступы мәселен. Тағы нендейдер сөздеріні, түрлі сөздеріні. Анда енді қызық дейін алар, тыңнап тұрсаң, күлерді енді. Анса оңларға бұла. О бет мәселен, біздің міне манара деген. Манара жоқ, яри. Алар минарет деп айтылар. Башны деген. Татар, түркі сөзі мәселен. Тағы көп сөздер. Алар қолланалар. Чүнки ол сөзсіз тұрып болмай. Анда аңлап бұла енді міне. Міне келішмеген шақта алар шолтығы өзінен білімін көрсетесі келе. Мен білім юғары, міне мен мәселен ақыллы кіші, сіз надан деп шылай кішіні қайсы уақытта енді біраз кемсетесі келелер. Әлі СССР шырында бек тырышмайлары. Міне мен Одессада оқыған бір абыйым, ол үші оқып шықты институтларда. Бірсі политех, екауы педагог институтында. Бірсі хатта нәрсәлі заводта ішләп кешбен оқып, шулай институтқа кіріп оқып шықты. Шулай қайтқанда дистелер посылка. Бұтан бір анын інісі біздің абыйыбыз Одессадан жибердан арға китапларын, физика, математика турында. Шунда мен сарайға кірсем, анда шу китаплары книжный развал деп атылар, тігі базарда сатсалар. Шун кебек китап үйілі бета. Ол физика, математика білен мавығы берсе де, шунда түрлі науки жизнь журналлар хатта қызық мен алар қызықсынып оқыдым. Сөзліклер, шунда этимология сөзлігі. Анда енді бір қызық жері де болды. Енді мәселен млекі деген yazған емеш Польша, поляк халқынан кірген емеш деп млекі. Ну мен аптырап енді шулық сұрау туды. Млекі деген ну нәрсе енді аларды, нәрсе деп аты енді. Бізде мал ақы мәселен, мал ақы, белок ақ мәселен, малнықы. Анса аңларға бола. Шунасың солдат емеш қоян келіп шыққан. Золды емеш, вақ ақша екен бар Италияда. Золды. Шуның білән харби қызмет еткен, аларға емеш шуны түлеп тұра. Біріншіден 3 тиын түлемейлер енді. Тігі харби қызметті қатнашқан кішіге. Екіншіден нәрсенді золды, шул золдат емеш. Мен айтам, бізде сол да от мәселен, мылтыққа сол да от. Неге нетмеске? Енді мен тігі қойсы кішілер социал шертелерде, интернетте татарлар тұтына сөзіні тігілі ейлендіріп, білі ейлендіріп, қайыр сөзіне емеш татар сөзі де. Жоқ, мен андай фикірде тұрмайым. Мен тек бұл версия кібік кіна сізге тақдим етем. Версия кібік мәселен. Ол мәселен Мәскеуде
Балшық деген анда район бар. Ардынка деген район бар. Мәселен, Яузы деген бар. Яуыз енді Грозный деп. Яуыз Усал мәселен. Ол елға, әне, Верный друзья деген қарағыз кино, анда қатта ол яз күні нешек құтырған ол түгі елға мәселен. Шуна көрі аны бәлкі шунда тұрған халық Яуыз деп атағандыр. Кім біле аны. Тағы айтасым келе. Нәрсе, Чертаново деп атылар мәселен бір районны. Аны тұтыналар чорт, яғни шайтанның сөзінен шыққан емешті. Мен айтам, Чертаново болса, шайтаннан шыққан болса, ол мәселен есімінен ол чортова болыр е. А бұл Чертан деген. Менімше ол мәселен Шуртан анда, Кул анда бар, Шуртан деген. А қойдан не есімі шыққан аны? Шуртан деген. Чүнки мына яз күнні шултығы Яузы деген елға су ташығанда бәлки шул күлге барып, күл бола бет шунан келіп, шұқырларда. Күл ұшқандыр, шунда Шуртан кіріп кеткендір. Біләсіз бет ол мәселен. Күллерді, мен білмейм, Шуртан ұшырағанын күлді мәселен ол. Елғада бола, күлді мен аларын көрмедім. Анда карась деген, нәрсе деген, алар бар енді анысы дұрыс міне. Міне шол біздің түгі этимология бір яғынан қызық, шуны тыңлап тұрсаң. Ол шуны айтасы келе. Шул китапта түрлі тіллерден кірген деп отағанлар, біздің татар тілінен деп, түрки халықлар тілінен жоқ деп yazмағанда хатта әлі соңынан тұтындылар. Түрки халық тіллерінен. Мен айтам, әйді көрсеттігіз, якут тілінде бар ма ол? Жоқ. Мәселен, шуаш тілінде алар бар ма? Білмейм. Тағы қайсы милләтлерді алық. Екіншіден, ол татардан башқа кім білен неткенлер? Міне Александр Николаевич Островский деген бар. Анын 3 әсәрі бар, пьесымы. Шуларны қошқанларда «Женитьба Бальзаминова» деген кино түшіргенлер. Шунда ихтибар еттіңіз ме? Біріншіден, ана сәудагәрні ойны, анда Купченко деген бар, шунын абысы енді дядесі болып ойны бір. Ол анда Крючков ойны мәселен. Анда Шагалова келіп шыға, шошы Вицин білен Шагалова имеш әнесі, Вицин малайы имеш, келіп шығалар қыз деймлерге. Шунда түгі Крючков айта, көп маласың дей, қызмет хақын дей, түгі 100 сум елына дей. Бұл айта, в одном кармане заря занимается, в одном смеркается, в другом заря занимается, по-татарски yok, по-русски нет. Айтмей бет по-тюркски, я по-якутски, я нәрсе деп, по-татарски деп айтау. Екіншіден, ол қайта үйіне, анасы басқышта мініп келе, шул түгі қызмет етіп ерқан бір қатын білен. Сұры түгі айта, нешек оңышлы болды ма? Мен де мына де үйленірге ойладым де. Айта, қайсына де, екі ойна да де. Бұл енді оңынан тоя, анасы әтігі қызмет еткен ханым айта, да ты что, татарин что ли? Ты чувствуйся хоть малости? Мына көрдіңіз ме? Айтмей бейт ол бұтан халықларын. Татар де. Алар шынки сәуді әшлә бергенлер татарлар. Аларны енді, мәселен, уақытында 1713 жылы Петр I патша татарны, байларны, князьларны, аларны құллары болған. Ашул құллар
алар православ құлы, а бу бүтән мұсылман динендә булган кешеләрне, аларның шул мұсылман динендәге князьлар, мұрзалар имеш хакы юк, шул православ динендә құлларны тотырга дип, шундый шығарған нәрсә инде әйтәләр бездә. Патшаның инде әйтсәң анда хәзерге не килми инде алар хәзер менә шундый карар чыгарган. Аларны я православ диненә күчсен дип, я шул теге кулларыннан айрылсын дип. Алар кайсылары каршы булып, шул байлыгына айрылган, инде тиз-тиз әле сатып җибәргән кулларын. Шуны нәрсә инде? Сәүдә итмәсәң инде шул көн күрәлмисең, шуңа күрә бәлки бик күп татар сәүдәгәр булган. Аларны чит илгә барганнар, алар хатта теге Персия, шунда бар гарап илләренә мусулман булганга күрә алардан салым, ягъни налог азрак алганнар. Ә менә бу православ дин кешенә бик ышанмаганнар, алардан күбрәк алганнар. Вот шулай әйткәннәр. Шуны әйтәсе була. Менә бик күп алар татарлар Габдулла Тукай хатта бит әле зарланып йөргән. Ник сез менә урыс телен өйрәнмисез, татарлар? Менә Пушкин, Лермонтов мәсәләнең шул теге иҗади байлыгына шул байлыгы белән таныша алмыйсыз. Мәсәлән, Байрон хатта ниләр аларны укырга була шул урыс телендә дип шулай зарланган Габдулла Тукай. Әйе. А татарлар белмәгән урыс телен күбесе. Белмәгән аларга. Ә инде сәүдә бит ул кеше бүтән милләт кешесе булса да, бүтән дин кешесе булса да, ул бит мәсәлән уйлап тормый. Кая мин әле менә белмим татар телен, мин менә татар сәүдәгәләренә бармыйм, аларга ваимсыз мин булам. Барыйм әле үземнең мин белән бер телдә сөйләшкән кешегә, бер телдә сөйләшкән сәүдәгәр янына дип. Юк, иң беренче сәүдәгәргә нәрсә? Барыш дигән. Ансы да татар сүзе барыш. Прибыль ягъни. Ул бара да шул татар белән. А татар белән ничек сөйләшә? Алар хатта мактаган ул менә татар сәүдәгәрләрне. Анар ди кагазларда язып тормыйлар, чөнки алар безнең гарап графикасына язып торган татарлар. Кулны сиңа ди кысты ди, мин ди инде ди тыныч йоклый алам, тыныч булсам да ярый ди. Мин ышанам, ул татар сәүдәгәре ди, сүзенә торалар ди, алар уятлы кешеләр ди. Менә шулай булган ул җәмәгать. Шуңа күрә алар күбесе татар сүзләрен күрдегезме? Барыш дигән мәсәлән, тагы нинди нәрсәләр, татар сүзе, син сәүдәгәрләр. Күрсәтегез миңа бүтән милләт. Мин әле урыс телендә дә бәлки ясармын, Алла бирсә. Теге кайсы безнең төрки тугандаш халыкларның вәкилләре тыңламас та, ә мин аларга әйтәс килә. Күрсәтегез, кайда язылган? Алар бит шул безнең сүзләрне кулланган хатта. Безнең сүзләрне кулланганнар алар. Урыс теленә бик күп кергән, аны хатта язган, мәсәлән, шул Пушкинмы урыс теленә татар сүзләре көчләп аларны бәйләмәделәр безгә. Алар ди уңай сүзләр ди. Шуңа күрә алар ди телгә шуып кына шулай йомшак кына кирип китте. Ансы да хак. Теге урыста голова дигәнче монда баш ди, башка ди, тагы нәрсә ди. Бик сүзләр күп, мәсәлән, ул хатта безнең әни мәрхүм әйтәдер, түтәл. Урыс телендә бар, мәсәлән, тютелька ди. Урыстан сора, что такое тютелька ди. А бездә түтәл, ул теге шул грядка дигән түтәл, мәсәлән. Инде аны бар бит менә клондайк дигән. Шунда алтын табалар, шун кебек. Бу инде бурынгы вакытны алсак, шул бер үзенә калса шул клондайк инде. Сүз байлыгы анда шунда. Урыс телендә бик күп, аны хатта татар халкының кияүе Павел Снежок Воледа бит. Бер чыгышында Казанга килгәндә, Казанның 1000 елгына башлаган чыгыштамы сөйләде. Хатта шул аркан, таракан, барабан аптырап калган. Чөнки аның хатыны беләйсән,
аңлаттырған анарға. Ол аптырап қалған. Халықтан аны яшірділер. Міне, мәселен, орыс тілінде шул халықтан кірген деп. Мен аны қаршы түгел, мен аны түркі тілдерден де кірген. Бар бір орысша айтушы пласт. Бик зор үліші бар. Енді екіншіден татар тілінен ол хатта бүтін тілдерге кіріп қалған. Татар тіліне бүтін милләтлерден кіріп қалған. Шул ук мәселен бізді татарлар Қазақстанда яшәгәнне алмыйм әле. Оренбур өлкәсендә, мәселен, Уралның көньягында, мәселен, бізді татарлар бізді авылда қазақ халқы белән күршелектә яши. Шунда мин игътибар иттем, бик күп сүзләрне қазақ тілінен кабул иткәннәрдә, мин шуңа күрә кайсы вакытта менә миңа бик катлаулы саф татар телендә сөйләргә бик катлаулы миңа. Мин аны қазақ сүзләре арасына керә. Мин аны яман демейм, мин тик булай гына шул теге фактны күрсәтәсем килә. Безнең телебез бай. Безнең ата-бабаларыбыз ерак илләргә барып, анда сәүдә эшләп, шул телләрне өйрәнеп, хатта шул теге урыс сәүдәгәрләрдән ким булмаганалар кабул иткәннәр сүзләрне. Сез менә беләсезме, мәсәлән, урыс телендә бар сарафан дигән. Ул фарси теленнән кергән. Хатта киеме дә шуннан килгән. Алар шул киемдә хатта шул Персиядән, ягъни Иран шул яктан килгән алар. Теге сәүдәгәрләр алып килеп, алар бит хатын-кызларны Петр I кадәр ничектер бик артык иреклектә тотмаганнар алар. Шуңа күрә алар хатта озын күлмәкләр киеп, безне әти мәрхүм Селидри менә кино күрсәтсәләр, мәсәлән, шунда да әйтәдер, әйе, дөрес ди, менә ди, элек ди урыслар шундый кием, күлмәкләр киеп, шундый ыштан киеп йөриләр иде. Безнең әле бабайның хатта ул ничек инде, кайчан ул туган? Әле Александр III. Әйе, ул Александр II идарә иткән чакта патша. Шул вакытта туган. Александр III патша сында вакытында яшәгән. Шуннан соң Николай II вакытында яшәгән. Әле Ильф и Петровта бар бит. Я сидел при Александре III, я сидел при Александре II, при Александре III, я сидел при Николае II, дип, кровавым, дип, при Александре III миротворцы, дип, при Александре II освободители, дип, шул кебек безнең бабай шул вакытта яшәгән. Ул аның исебездә, мен вакытта белсәм, бара-бара, мәсәлән, андый киемнәре кызык булай саклар идем. Чапаны бар иде, читекләре бар иде, төрле нәрсәләре. Ул вакытта бит иске нәрсә дип, иске мысхы дип атып ташлылар иде. Ул вакытта, мәсәлән, әти мәрхүм әйтәдер, бигрәк тар шалбар киясез. Тар шалбар менә элек менә киңне кигәннәр дип, ана теге казаки дигән бар бит, сословие, ягъни аларның киң ыштаннары, мәсәлән, шул генерал Галифем уйлап чыгарган шалбар, ул да киң. Соңыдан киң ыштан модага кирип китте. Ул безнең вакытта, мәсәлән, кыска юбка кияләр, соңыдан озын юбка модага кирип китте. Ул вакытка кадәр яшәсәләр, алар сокланып торыр. Менә хәзер яшьләр акыллы икән дип, киң ыштан кияләр, озын юбка кияләр икән дип, озын күлмәк кияләр дип. Юк, ул мода. Мода ул теге, мин инглиз телен өйрәнә башладым. Настроение икән, күңел дип әйтиләрме инде, настроение.
шул менә кешенең нинди настроение шулай киенеп, шуңа күрә ул шул мода дип атаганнар икән. Мода ул теге урысча әйтмешли и носит цикличный характер. Менә тагы мин кеше киләм, кычкырып сөйләшә алмыйм инде. Тагы нәрсә эстим әле сезгә. Ничек кеше теләсә дә киенергә хакы бар. Тик ул теге артык шәрә булганы дөрес түгел инде. Иң беренче кеше булып калсын. Кеше булып калсын. Сезгә әйтәсе килә, мин вакытында bir җәй көнне анда безнең күл бар шәһәрнең читендә, Кама буенда, мәсәлән, мин шунда алдым да бер вакытта китеп барам. Анда мин bir елны шул алдым да, шул елнымы йомга көнне мин 3 минуттан вакыт бетә инде. 3 минуттан да азрак тамамлармын әле. Ни шул җыштырдым бөтен нине йомгадан соң, йомга кич белән bir изге шишлим дип. Шуннан киләм дә кешеләргә әйтәм, зинһар, менә мин шундый журналист җыштырдым. Саф, чиста тотыгыз, яри диләр. Бер вакытта китеп барам, татар ханымы ире белән инде шкандыр инде кояшка пешеп ята. Бөтен җире шәрә, ну инде бер җирне япкан да инде, күкрәкләрен ачкан. Мин инде уйлаган инде, әйтергәме, әйтмәскәме, нигәдер әйтмичә киттем, су кердем. Анда әйберләрне юк итәләр шул ук. Син акчаң булсын, телефоның булсын, нәрсә. Әле вакытта бер мен анда йөзеп йөргәндә, хатта күз алдында менә 100 метрме, 200 метрме, ул минем күз алдында уялмыйча килеп кешеләремә актарып ятадыр чалбарда. Мин ачкырсам да игътибар итмидер. Шуңа күрә мен яшереп куйдым. Яшереп куйдым да мин җәмәгать таба алмыйм. Соңдан бу ханым миңа ярдәм итте килеп. Мин аны вакытында шак әйтеп салмадым, ник син шулай киендең, күкрәкләрне чыгарып урамга кешегә күрсәтеп ятасың дип. Менә мин кешене рәнҗитсәм, ул миңа ярдәм итмәс. Менә шуны әйтәсе килә. Кеше була инде тәртиптә сакламый мәсәлән, әмма шуңа карамастан эшеннән яхшы була. Шуңа күрә кешенең йөзеннән карап нитми булмый инде. Тик бер нәрсә шул мазак белән тамамлыйсым килә. Бер малай барганда килгәндә инде ни сезнең малайыгыз дип бер зарлана хатынкы, сез малайыгыз минде сыер дип яман сүз белән атады ди. Бу яман яшьләр ди. Әйттем бит кешенең йөзенә карап, кешене бәйләргә ярамый дип. Яри сау булыгыз, рәхмәт сезгә исәннәр. Исән булыгыз. Миндә бар икән әле 1 минут. Күрмим мин менә 1 минутка якын. Ни? Ох, это молодежь ди. Ваш сын ди назвал меня коровой ди. Тогда ох, это молодежь ди. Я же им сказал ему ди. Нельзя судить о человеке по внешности ди. Шул кебек кеше эшеннән ул бәлки яхшы буладыр ул. Шуннан менә дөрес киенми. Без аны шул ук беренче караштан тырышабыз, ашыгабыз бәя бирергә. Минемчә ул ашыгыч рәвештә ашыккан ашка баткан дип без әни әйтәдер мәрхүм. Менә тагы да шул теге ата-аналарыбызның әйтемнәре белән шуны кулланып, шуны белән башлап җибәрәдер. Инде хәзер тамамлап куясым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау торыгыз.